Үкәк шәһәре. Бу Сарытауның иң борынгы һәм тарихи җирләренең берсе. Алтын Урда чорындагы татар шәһәре. Таш шәһәр. Үкәкнең иң бөек ноктасы диңгез дәрәҗәсеннән 136 метр биеклектә урнашкан. Ягъни бу Хеопс пирамидасы белән бер дәрәҗәдә дигән сүз. Хәзерге вакытта без борынгы шәһәр җирләренең көньяк өлешендә басып торабыз. Монда гаҗәеп матур табигать күренеше. Сул якта миннән Идел елгасы, шушыннан ук Сарытау күренә һәм гомумиләштереп әйткәндә, Сарытау татарларының данлы шанлы тарихы нәкъ шушы җирләрдән башлана. 13-нче гасыр уртасында Үкәк шәһәренә нигез салына һәм аның чәчәк аткан чорында биредә 20-25 мең кеше яшәгән дип исәпли тарихчылар. Инде 14-нче гасыр ахырында шәһәрне Аксак тимер җимерә. Шуннан соң исә Алтын Урдада ваба чире тарала, халык кырыла башлый һәм шәһәр юкка чыга. Ахыр чиктә исә хәзер тарихчыларның фикере шундый. Нәкъ әлеге Үкәк шәһәре бүгенге Сарытау шәһәренең башлангычы булып тора. Это город в центре России, который сохранился. Это город, который имеет обсерваторию, монетный двор. Самая лучшая переправа на Волге для караванов. Это все Укек. Марка кирпича, которым сложено здание Укека, достигает до 200. И практически все целое. Под землей, но целое. Үкәк тарихы татарның шанлы үткәнен яшереп саклый. Обсерватория, акча суы, таш шәһәр бүген калкулыклар астында. Монда Батый ханның резиденциясе була. Сарытау тарихчысы Галим Рөстәм Сингатуллин Үкәктә 2000 еллар башыннан 10 ел дәвамында казу эшләре алып бара. Шул исәптән су астында да, чөнки шәһәрнең бер өлеше бүген шунда. Мы не так давно нашли данные по данным, скажем, по сравнительным данным, о том, что монеты чеканят в определенное время года. Это время года наступает, когда равнодействие наступает, да? Обычно Рамазан, Рамадан, то есть как все эти конкретно. Города, соответственно, для того, чтобы точно вычислить, скажем так, время чеканки, то есть как бы на Новый год, нужно знать хорошо страну. То есть фазу Луны и все остальное. Значит, должна быть обсерватория, значит, должны быть астролябии. Археологлар геофизик методика белән эшләгән. Җир катламын скан аша уздырып, төзелеш урыннарын ачыклый. Казу вакытында тәнкә чүлмәкләрдән башлап, йортларның нигезләренә кадәр юлыгалар. Чыннан да менә шушы Саратовның башы, Саратовның. Һәм гомумән әйтергә кирәк, татар дөньясының башы була. Чөнки шушы шәһәрдән дошманның кайсы яктан килгәне, һәм ни рәвештә килгәне бөтенесе күренеп тора, һәм шуның нәтиҗәсендә карарлар кабул ителә. Шушы рәвештә илне саклау мәсьәләсе Үкәккә беренче урында куела. Совет чорында Алтын Урда тарихын өйрәнү тыелган иде. Шуңа да Үкәк ташланды, хәлгә җитте. Ләкин 90нчы еллар китергән ирек бу мәсьәләгә игътибарны арттырды. Әлеге Алтын Урда шәһәрен өйрәнү мәсьәләсен беренчеләрдән булып тарихчы Камил Әблязов күтәрде. 90нчы еллардан соң инде 30 ел узды. Ләкин аның сүзләренчә Үкәк һаман да ныклап өйрәнелмәгән. Академия наук, там, Институт истории Татарстана или Институт археологии, который мы уговаривали начать раскопки Укека лет 10, наверное, 12. Благодаря оппозиции пришлось писать письма президенту, как-то, чтобы хоть направили экспедицию вместо Фанагории и Булгар, хотя бы направили на Укек, экспедицию для раскопок. Ну, теоретически он как бы все-таки упросили, он пробили финансирование, он, значит, приступил. Институт археологии к раскопкам покопал. А сейчас он раскапывает уже не Укек, а так называемые захоронения в Шемелевке, которые отношения к татарам никакого не имеют. Вопросов нет. Они Укек-то ушли с Укека. Почему? Анаситу бля кермеся, танаситу бля кермес. Честно говоря, он вообще не изучен, если так сказать. Какие-то, знаете, такие вот локальные такие вот тычки. То есть, как одно время, в 2001 году нам точно говорили, то есть историки заявляли, там ничего нет, все разрушено. А наши казанские коллеги тоже как-то, знаете, обходят страной. Я имею в виду национальные
археологических ситиков. Знаете, такое ощущение, что вот мы попали под какой-то заповедь. Үкекне тиешенчә өйрәнмәү нинди нәтиҗәләргә китерә соң? Бүген үк аңа куркыныч яный ди җәмәгатьчелек. Шәһәрнең бер ягыннан зур предприятие басып тора, крекинг. Икенче яктан әле күптән генә түгел яңа поселок салганнар. Һәм гел ниндидер анда эшләр бара. Я грейдерлар киләләр, я ниндидер трубопровод салалар. Һәм әлбәттә ул безнең борынгы шәһәребезгә файдасына түгел. Һәм әйтергә кирәк, зур рәхмәт Аблязовка, Камил Алимовичка, аның тырышлыгы белән ул эш безнең алга таба бара һәм әйтергә кирәк, соңгы вакытларга зур уңышларга ия булдык. Ул шәһәрне федераль программына керттек, һәм грантлар барабыз. Һәм хәзерге вакытта әйтергә кирәк, безнең шәһәребез бөтен чикләренә хәтле веб-камералар белән капланган. Ягъни татардан кала, үкәк беркемгә дә кирәк түгел. Шул вакытта бу татар шәһәре генә түгел, анда христиан кварталы булган дигән фикер алга сөрелә. Моннан тыш аны Сарытау шәһәренең башлангычы итеп танырга да ашыкмыйлар. Әлбәттә кирәк безгә дәүләти ярдәм сүзенә. Аның турында кайгыртучанны, һәйкәлнең рәвештә саклануы, аны пропагандалау эше, ул зур шул пропаганда. Чөнки күп кеше бу нәрсә икән дә белми. Шуны аңлату әлбәттә чын мәгънәсендә беренче урында булырга тиеш, бигрәк тә татар эшчесе өчен. 2004 елда Сарытау татар җәмәгатьчелеге үкәкне ЮНЕСКО исемлегенә кертергә теләде. Хәтта бәйсез экспертлар да килгән була. Үкәккә югары бәя бирелсә дә, ул әле дә бөтен дөнья исемлегенә кертелмәгән. Хәзер ул федераль мәдәни мирас статусында. Мы дали огромный толчок этому. Я думаю, когда-никогда это случится. Главное, что теперь это прояснено, точка поставлена, и от возврата назад нет. Айза Шаймарданов, Татарлар, Сарытау, Казан.